Исәнмесез? Хәлләр ничек? Өйдә утырасызмы? Урамга чыктыгызмы? Хәзер бит зур форумнар, зур концертлар, стадионнардагы зур уеннар рөхсәт ителми. Иң кимендә бер ай, бәлки тагы да күбрәк туры килә эш вакытында да, аралашу вакытында да өйдә утырырга һәм менә шулай интернет, телефон аша аралашырга. Менә шундый заманда газет, журналга күзәтү, китаплар уку иң дөресе һәм бәлки әле күбрәк тә укырга, күбрәк тә белергә насип булыр. Бу юлы мин бары тик бер генә мәкалә укыйм һәр газеттан. Чөнки калын юан газетлар күп һәм аларның һәр кайсында кызыклы язмалар бар. Ләкин бер генә мәкалә. Шуның белән без бәлки күбрәк газетларга күз салырга өлгеребез. Ватаным Татарстан газетасында башка язмалар арасында безнең өчен әһәмиятле Тамир Исхаковның телне көчләп тагып булмый дигән язмасы. Ул инде җанисәп алдыннан Көнбатыш Башкортстандагы татарларның милләтен үзгәртү, статистикасын үзгәртү турында сүз бара һәм тарихка да игътибар ителә. Шунысы кызык, Тамир Исхаковның бу мәкаләсенең интернеттагы варианты булай дип атала. Башкорт милләте татар милләтен йота алмый. Хәзер инде Башкортстандагы татарлар каушап калган вакытта бу хакыйкатьне ишетеп, бәлки күңелләре, кәефләре берникадәр үзгәрер. Мәдәни җомга газетасы. Башта аның беренче битендәге сөйкемле ханымга күз салыйк. Ул Камал театры артисткасы. Иң сылу һәм иң талантлы артисткаларның берсе Рузия Мотыйгуллина. Аның турындагы репортаж рәсемнәр белән бизәлгән. Аккышлардай сылу Рузия дип әйтелгән һәм ул башкарган рольләр театр тарихы, милләт тарихы турында зур мәгълүмат бирә. Хәтта Рузия Мотыйгуллинаның юбилее булуы һәм аңа ничә яшь тулуы турында кызыксынасы да килми. Чөнки бу бик яшь һәм бик талантлы үсеп килгән артистка булып күренә. Шулай да бер генә мәкаләне укыйбыз бит инде без һәр газеттан. Башкортстан татарларының язмышы кем кулында дип атала бу язма. Бу элекке елларда Башкортстанда университетта татар кафедрасын җитәкләгән Радик Себагатов бәхәсләр чыга. Каян килгәнендә Урал буендагы татарлар. Алар Казаннан гына барганмы? Үзләре шунда оешканнармы милләт буларак яки диалект буларак? Менә шул турыда бик төпле, саллы, мәгълүматлы мәкалә бик күптәннән Радик Себагатов исән чагында Башкортстан татарлар дигән китапта басылып чыккан иде. Бу мәкаләне табып укырга кирәк. Безнең газетның беренче полосасында әлбәттә темалар ачык итеп әйтелә. Бу юлы да куркыныч патриотизм, алданучылар булганда алдаучылар табылыр. Улым, син безнең кызмы һәм шундый хикмәтле баш исемнәр бар. Ләкин без бары бер генә мәкаләгә игътибар итәбез. Ул да булса ачлыктан да кыены юк дигән язма. Бу язмада Мисбах бабай Сәләхетдинов турында сүз бара. 4 ел элек ул үз кулы белән үзенә дәва күрсәтмәгән табиб Железовны атып үтергән иде. Шуның өчен ул әле төрмәдә утыра. Шушы көннәрдә аңа 90 яшь тулган. Журналистның соравына җавап биреп ул булай дигән: "Сабыр булсыннар. Менә минем сабырлыгым җитмәде. Төрмәгә кермәсеннәр. Ана телебез өчен һәркем кулыннан килгәнчә эшләсен. Әлегә митинглар вакыты түгел." Мөгаен Мисбах Сәләхетдинов та татар милләтенең үзенчәлеге, милли, дини традицияләрен саклау турындагы булган сәхифәләрнең тарихына кереп калыр. Когда тихо океане тонет баржа с чуваками, чуваки не унывают, по мосту рок плавают. Зиганчин боги, зиганчин родом из-под Калуги, зиганчин боги, зиганчин рок, зиганчин сел чужой сапог, зиганчин бог, зиганчин рок, зиганчин сел второй сапог, пока зиганчин рок долбал, гармончи дотав доедал. Татарстан яшьләре газетасындагы бердән-бер мәкалә ул да булса дөньяны шаккатырган дүртлек дип атала ул. Беләсезме, кем ул Әсхәт Зиһаншин? Поплавский, Федотов һәм Крючковский. Өлкән буын гына белә бу шәхесләрне. Ә бит бөтен дөньяга шаулыган кешеләр арасында татар кешесе Әсхәт Зиһаншин ул Шантала станциясеннән 49 көн буе океанда адашып йөргән, бер тамчы сусыз, азык-түлексез яшәгән һәм бер-берсенә дә кул салмаган, бары тик гармон күрекләрен һәм итек кунычларын ашап исән калган, океанда адашып йөргән 4 совет солдатын Америка диңгезчеләре табып алып,
үз илләренә алып кайталар һәм рәсми рәвештә СССРга кайтаралар. Менә шул айларда 60 елның мартында һәм апрелендә шушы 4 кешене һәм алар арасында татар егетен бөтен СССР халкы каршылады. Аларны Гагарин космостан кебек каршылаган кебек каршыладылар. Шул ук вакытта бу шәхесләрнең үйләренә барып тентеп, тикшереп йөрүчеләр дә булган. Алар хыянәтче түгел микән дип. Бу тарихны искә алуның тагы бер сәбәбе бар. Ул заманда АКШ җитәкчелеге СССРны юк итү өчен шундый план корган. 24 шәһәргә атом бомбасы ташларга җыенган ул. Паникага салдырга бөтен совет халкын. Инде 4 гади совет солдатының 49 көн буе азыксыз, сусыз килеш океанда йөзеп йөргәннән соң нинди бомбага тоту һәм куркыту булырга мөмкин дип язалар Вахит Шарипов мәкаләсендә. Ягъни 4 совет кешесе, шулар арасында үзебезнең татар егете Әсгать Җиһаншин шундый кыюлык, батырлык һәм сабырлык, чыдамлык күрсәткән икән, димәк, дөнья күләм зур халыкара мөнәсәбәтләргә дә төзәтү кертелгән. Бу да тарихи вакыйга. Ахырда безнең мирас журналына күз салыйк. Шушы журналны уку, хәтта актарып чыгу үзе дә берничә сәгатьне сезнең алыр һәм бизәр бәлки. Бәлки берәр форумга, фәнни практик конференцияга барган кебек тәэсир ясар. Журналның бу саны Яңарыш фондының 10 еллыгына багышлана. Минтимер Шәймиев искә ала, ничек бу фонд оешты, Булгар тыюлыгы нинди хәлдә булган, анда ил җитәкчеләре барган. Менә шулай итеп, нинди проектлар ясалган, рәсемнәр куелган. Андагы мәчетләр, Успение чиркәве, халыкара оешмаларның вәкилләре һәм Булгарның иң кадерле газиз биналары. Менә нинди хикмәтле, серле, гүзәл һәйкәлләр көтеп ята безне Булгар хәрабәләре арасында, Булгар тыюлыгында. Шунда ук Зия утравы, андагы чиркәүләр һәм тарихи вакыйгаларга бәйле фактлар бар. Сез инде беләсездер. Зия утравы Сверск, Казанны яулап алыр өчен махсус төзелгән крепость калга. Беләсезме, анда татар бистәсе булган. Безнең мирас журналында шушы татар бистәсендәге археолог казылмалар, анда соңрак төзелгән агач музее турында рәсемнәр дә бар. Шулай ук бу журналда Троица чиркәве, Успение соборы, гражданнар сугышы монастыре һәм сәяси репрессиягә эләккән корбаннар турында да ядкарлар күрсәтелгән. Ягъни безнең мирас журналы, шулай итеп, тулы бер кинофильм, тулы бер кызыклы китап һәм тарихи бер сәхифә булып хезмәт итә. Кадерле дуслар, ул карантиннар, вируслар килә дә китә. Ә менә гыйлем, рухи байлыклар музейлардан, китаплардан, журналлардан, газетләрдән алган мәгълүмат алар күңелдә һәм башта кала. Шуның белән бүгенге сәхифәбез тәмам. Хәзергә сау булыгыз.